Татарстан мөфтие Камил Хәзрәт Сәмигуллин үзенең Instagram шелтәрендәге аккаунтында имамнарга һәм ислам динен тотучы мөселманнарга мөрәҗәгать итте. Мәчетләрдә коронавирус инфекциясе таралуга каршы чаралар турында искә төшерде, җомга намазларын 10-15 минутка кадәр кыскартырга өндәде. Коронавирус инфекциясенең кискен таралуы куркынычы әле һаман саклана. Мөфти мәчетләрдә битлекләр һәм шәхси намазлыклардан файдаланырга кирәклеген искәртте. Шулай ук 65 яшьтән өлкәнрәкләргә һәм сәламәтлегенә зыян килер дип курыккан, иммунитеты какшаган кешеләргә гомумән мәчетләргә барудан тыелып торырга киңәш ителә. Бу мәсьәләгә карата фатвасы бар. Кызганычка каршы безнең вазгыятьтә һаман да әле куркыныч COVID-19 шире таралуы бар. Һәм шуңа күрә мөфти хәзрәтебез шундый фатва кабул итте. Мәчетләребездә җомга вагазлары 10-15 минуттан да артык булырга тиешле түгел. Һәм инде мәчетләребезгә килгән din kardeşlerimizge, cemaatke karata da talepler var. Үзебезне һәм безнең янәшәбездә булучыларны куркыныч ширдән саклау нияте белән битлекләр, шулай ук шәхси намазлыклар белән мәчетләргә килергә кирәк булачак. Һәм инде әлбәттә мәчетләребездә булганда да социаль араны, дистанцияны сакларга һичшиксез кирәк булачак. Хөрмәтле җәмәгать, игътибарлы булыйк, без мәчетләребезне шушы куркыныч шир таралу урынына әйләндерә алмыйбыз. Шуңа күрә мәчетләребезне ябудан сакласак иде һәм бу мәсьәләгә карата барыбыз да игътибарлы булсак иде. Шулай ук 65 яшь һәм 65 яшьтән өлкәнрәк булган дин кардәшләребез гыйбадәтләрен яна әгәр дә куркалар икән инде шушы авырудан инфекцияләгәннән өйләрендә шәхсән кыла алалар. Моңа да мөфтиебезнең фатвасы бар. Һәм инде үзләренең сәламәтлекләре өчен борчылучы дин кардәшләребез әлбәттә шулай мәчетләргә килмичә гыйбадәтләрен ида кылсалар күпкә хәерлерәк булачак.